Barcha галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһ Тәгалә камил һәм һәр нәрсәне үзенең хикмәте белән камил итеп, кимчелексез итеп яратты. Кырмыска сүрәсенең 88-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сунналлаһи-ллази атқана кулла шайин иннаху хабирум бима тафалун." Буларды анда сүз бара, шушы җир өстенең яратылуы, шушы җир өстендә булган таулар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Булар Аллаһы Тәгаләнең бар иткән, юктан бар кылган нәрсәләре ди, аллази атқана кулла шай." Һәм Аллаһ ди һәр нәрсәне кимчелексез итеп, камил рәвештә бар кылды ди. Шулай ук Мулк сүрәсенең 3-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллази халака саб'a самаватин тибаqa ма тара фи халқир рахмани мин тафавут." Аллаһ Тәгалә 7 кат күкләрне кат итеп юктан бар кылды һәм син Аллаһы Тәгаләнең күкләрендә һичбер ярык, һичбер йыртык, һичбер тишек, кимчелек күрмәссең ди. Ты не увидишь в небесах Аллаха никаких изъянов ди. Фарджи'ил басар хәл тара мин футур. Яңадан карады. Күзең арып талганнан соң ял иткәч яңадан эзләп карады. Син берәр кимчелек күрәсеңме ди. Thumma rji'il basara karratayn ди. Аннарысын яңадан карады. Синең карашың арып төшәр ди. Ләкин күкләрдә бер кимчелек тә тапмас ди. Аллаһ Тәгалә һәр бер нәрсәне камил, кимчелексез итеп ярата. Күркәм рәвештә һәм без кешеләрне дә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Лaqad халакнал инсана фи ахсани тaqвим диде. Дөреслекдә без кешене иң күркәм рәвештә. Мы создали человека в наилучшем виде, в наилучшем образе ди. Һәм Аллаһ безне күркәм рәвештә яратты һәм безне дә Аллаһ чакырды. Үзебезнең тормышыбызны күркәм итеп алып барга. Калган эшләребезне күркәм итеп эшләргә, яхшы итеп эшләргә. Һәм шуларның берсе Кур'ан-ы Кәримдә килә: "Валлазина", Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина яқулуна раббана һаб лана мин азваҗина ва зурриятина куррата а'юн." Алар ди үзләренең дуаларын кылганда әйтәләр ди: "И Раббыбыз, безләрнең тормыш иткән хатыннарыбызда, үстергән балаларыбыздан безгә күңел шатлыгы,
аларны күз карасы ит, аларга күреп шатланырга насыйп ит. Һәм аятның ахырында «Ваджи'ална лил-муттақина имама» диде. Һәм безләрне тақва бәндәләр өчен, иманлы бәндәләр өчен үрнәк ит диде. Сделай нас примерами для богобоязненных диде. Һәм Аллаһ бу аятта сделай нас богобоязненными гына дип сорарга кушмады. А примерами для богобоязненных диде. Әгәр дә син иманлы, Аллаһыдан куркучы тақва бәндәләр өчен үрнәк булырга тиеш булгач, демәк синең төс кыяфәтең дә, синең әдәбең, әхлагың да, синең гыйлемең дә, синең тормыш рәвешең дә, сөйләгән сүзләрең, кылган эшләрең иң күркәм, иң яхшы рәвештә булырга тиеш. Әгәр дә шушы санап киткән якларың синең иң күркәм, иң хәерле рәвештә булмаса, син тақвалар өчен үрнәк була алмыйсың. Шуңа күрә менә бу аят та безне өйрәтә, мөселман камиллеккә омтылырга тиеш. Мусульманин должен идти к совершенству. Он должен все делать наилучшим образом, чтобы быть образцом для богобоязненных. Карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям безгә нинди дуа өйрәтә, ничек дуа кылырга өйрәтә? Әгәр дә Аллаһтан җәннәт сорасагыз ди, кайсысын сорагыз диде? Фирдәусны сорагыз диде. Не надо мелочиться. И Раббым, миңа шунда ижмахның берәр пишмагында берәр урын калдырсаң иде инде. Бір кардаш әйтмешли, берәр изгегә шунда хезмәтче булса да булып торырга иде. Юк. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә: әгәр сорыйсыз икән, Фирдәусны сорагыз ди. Чөнки Фирдәус җәннәтнең уртасы ди, җилеге. Һәм Фирдәус җәннәтнең иң өске каты ди. Это самый высший степень рая ди. Аның өстендә Аллаһның гарышы ди. Һәм Фирдәус җәннәтеннән башкаларга, башка җәннәтләргә елгалар агып төшә ди. Калганнар Фирдәустән алалар. Шуңа күрә син аста түгел Фирдәустә булырга тиеш дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям безне өйрәтте, үзебезнең каршыбызга зур максатлар куярга. Кечкенә максатлар белән, түбән максатлар белән канагать булмаска. Шуңа күрә менә бу хадистә мөселманның тормыш кагыйдәсе булырга тиеш. Тормыш кагыйдәсе, правила жизни булырга тиеш. Менә бүген җәмәгать без күрәбез, сәүдәгәрләр, предпринимательләр, алар үзләренең личностный рост өчен, шәхси үсешләре өчен сәүдәләрен, кәсепләрен бүгенге конкуренцияда, бигрәк тә шушы санкциялар заманында, кризис заманында сәүдәсен алып барыр өчен, исән калдырыр өчен, алга таба этәрер өчен бүген баралар бизнес-тренерларга, коучларга, әллә кемнәргә баралар, әллә никадәр акчалар түлиләр. Мин әйтмим, булар все бесполезно дип. Юк. Юк, һәрбер эшнең остасы бар. Әгәр дә син ул остадан нәрсәдер өйрәнеп, үзеңә тормышыңа файда алсаң, эшеңә бар. Мин дә аларның китапларын укыйм. Ләкин җәмәгать, без мөселманнар һәр көнне кулыбызда Кур'ан күтәреп йөрибез. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең сөннәтендә яшәргә тырышабыз. Һәм Аллаһның китабы Кур'ан кебек, илчесенең сөннәте кебек бер кемне дә бүтән бер кагыйдә дә, бер китап та, бер галим дә үстерә алмый. Менә Аллаһның аяты: «Ваджи'ална лил-муттақина имама». Яса мине, я Раббым, мине тақваларга үрнәк итерлек эшләсәң иде диде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям Фирдәус җәннәтен сорагыз диде. Әгәр дә син Аллаһтан Фирдәус җәннәте сорыйсың икән, синең максат, нацеливаешься сразу бу астагыларга карап тормыйсың. Менә мин шунда барырга тиеш дисең. Димәк, син Аллаһтан сорыйсың Фирдәус җәннәтенә юл. Димәк, син Аллаһтан сорыйсың Фирдәус җәннәтенә кертерлек гамәлләр.
Фирдәус жәннәтенә ирешерлек иман сорыйсың, тақуалык сорыйсың, хайырлы изге эшләр сорыйсың. Шуңа күрә мөселман үз тормышында зур максатлар куярга тиеш. Һәм җәмәгать, субханаллах, менә кемдер чыга бизнес коучерның лекциясеннән, кемдер чыга Радислав Гандапасының лекциясеннән. Һәм мин үземә зур максатлар куярга тиеш. Мин зур эшләргә тиеш. Мин сәүдәмне арттырырга тиеш. Я, алар бит әйтәләр, ты можешь больше диләр, тегеләй, булай, шулай бит. Аллаһның китабын укып, Пәйгамбәребезнең сөннәтен укып чыккан ир-егетләребез аларга бу дөньядан җитә каткан ипи, ахираттан җитә җәннәтнең бер пишмагы. Бу дөресме? Юк, дөрес түгел. Безне Кур'ан бийек эшләргә этәрә. Безне Пәйгамбәребезнең сөннәте бийек эшләргә этәрә. Һәм аның үрнәге 23 ел эчендә сөйкле Пәйгамбәребез дөньяның астын үскә китерде. Аллаһның рәхмәте белән. Ул шундый җәмгыять төзеде, шундый дәүләт төзеде. Күпме кешеләрнең язмышларын үзгәрүгә, ягъни кешелек дигән шушы зур елганың ул агымын үзгәртеп җибәрде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям. 1000 ел үтте. Пәйгамбәребезнең кешелеккә влияниясе, тәэсире кимедеме, юкмы? Кимемәде. Артканнан арта бара. Менә җәмәгать кемгә 40-тан үсте? Алар күрделәр. Мәктәпләрдә безне көн сайын өйрәттеләр. Ленин бабайны яратырга түгел, аңа табынырга өйрәттеләр. 100 елда үтмәде әле Ленин бабай киткәнгә. Туганына гына 100 ел әле булды. Җәмәгать бүген Ленинны белүче дә юк. Аны картлар гына белә. Бүген яшьләрдән сорасаң, кем ул Ленин дип, берәр артист дип әйтәчәкләр. Белмиләр дә аны. Битте, юк, табынырга илаһиде. Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить. Юк, битте. Сөйкле Пәйгамбәребез җәмәгать 1000 ел элек китте, округленный инде. Ләкин аның тәэсире хаман галәмдә артканнан арта бара. Моннан берничә ел элек случайно Аллаһның бер хикмәте, менә шушы бүген дөньяда кем микән, кайсылар күбрәк тәэсир итә микән, Тони Робинслар микән, башкалар микән, патшалар микән дип Google-га яздым. Мен белмидем алдан. Валлахи. Моннан бер 4-5 ел элекме яздым: самый влиятельный вождь человек в истории человечества. Пророк Мухаммад дип чыгара Google. Туктам әйтәм, бу минем компьютер гына шундыйдыр, ул хәзрәтнеке бит инде компьютер. Google ушулай, сиңа нәрсә кирәк чыгара. Кирдем, укый башладым, Википедиялар эзли башлам. Оказывается, аны мөселманнар әйтмәгән. Аны дөнья күләм мәшһүр социологлар бүтән безгә билгеле булган тарихны өйрәнеп чыкканнан соң иң беренче урынга иң зур влиятельный кеше дип сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммадны куйдылар. Менә без шушы спикерның, шушы коучерның шәкертләре. Һәм безгә бүген аткан ипи җитә. Хатын әйтә, бар инде эшкә ди. Бар инде эшкә ди. Бер җиргә эшкә кер инде ди, акчап кайт инде ди. Аллаһтан курык. Сахабалар заһид булганнар. Булганына шөкер ит хатын. Аннан мискин кыз әтисенә барып, семьяны карайлар инде. Үзебезнең ялкаулыгыбызны, булдыксызлыгыбызны без бүген тәвәккәллеккә сылтыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать biz zor maksatlar koyuşular, biz bularga tiyиш. Hem biz ul işlerini başkarad. Hem qaragız, subhanallah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizni öğretti. Her bir işte kamillikka umtulurga. Nindigine iş işlese de Müslüman. Qaragız g'ibadetde, taharat. Taharat alabız. Bir qaraganda nesesi var indi taharatning? Men tawadda'a fa ahsanal wudu'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi. Kim taharat aldı? Ham taharatın yaxşı ettirib aldı dey. Tilasanchik tugul, taharatın совершенствовалды. Ягъни күркәм итеп, һәр бер җирен сөннәтләре белән, тәртибе белән, суларын җиткереп һәр бер җиргә. Аның ди тәненә җыелган гынахлары чыга ди, хәтта тырнак ишендәгеләре дә ди.
ахсанал вудуа дип істеді. Көркем рәвіште алды дейді. Бұл тахарат. Намаз. Бір сахаба намаз оқыды. Һәм келді де пейғамбарымызға сәлем бере. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям иржиғ фасалли фа иннека лам тусалли дейді. Бар қайт дейді, яңадан намазыңды оқы, чөнки сен яңа намаз оқымадың дейді. Бұл яңадан барып оқыды, яңадан келді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям иржиғ фасалли фа иннека лам тусалли. Бар қайт, яңадан оқы намазыңды. Сен намаз оқымадың қазір дейді. Мен не істедімсің? Сен намаз оқымадың дейді Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Үшінші тапқыр қабатлатқаннан соң, я Расулалла, мен бүтін намаз оқи білмеймін дейді. Басып үйретәлі меңа дейді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям басып камил итіп аңа намаз оқырға үйретті. Шоңа көре намазыңды да камилләштір. 10 ел намаз оқы бересің. Қаман 3 сүре білен. Нәрсе оқаныңы да білмейсің. Қаман сәждеде Субхана Раббил Ағла деп 3 тапқырдан башқа дұға білмейсің. Камилләштір намазыңны. Яңа зикірлер үйрен. Яңа тәсбихлар үйрен. Пейғамбарымыздың дұға китапларында бүтінісі де бар. Шоңа көре намазını камилләштір. Ураза. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, кім ялған сөйлеуін, кішілер білен әдепсіз болуын қалдырмаса, тоқтамасаннан, аның ашау һәм ішуін қалдыруы Аллахқа керек ме деді. Керек ме аның аш жүруі? Әгер де тілінде ғайбет, ялған, бұл нәрсе деген сөз. Уразаны камилләштіруге керек. Бүгін күні бойы ашам іші ердім деп кінә түгел. Уразаңда ғайбет сөйлеме, кішілер біле әдеплі бол, аш келіш ашуын келсе де, тый ашуыңны. Уразаны камилләштіруге қошты. Хаж турындадағын хадислер бар. Құр'ан оқуда. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Құр'анны ұста етіп, яқшы етіп оқырға тырышушыдай, ол ғамәлләрні язып барушы хөрмәтле фәрештәләр белән бергә булыр дейді. Қарағыз. Фәрештәләр белән бер дәрәҗәдә булыр ди. Құр'анны дөрес итеп, яқшы итеп, матур итеп оқырға тырышучы. Әмин Құр'ан оқи білем, меңа жете. Бұлғаны жете. Йоқ, алай түгел. Тырыш, тап, ұстаз, махражларыңны түзет, тәжвидләріңні үйрен, оқып көрсет. Камиллікке ерішірге тырыш, фәрештәләр белән бергә булырсың, бір дәрәҗәдә булырсың иншалла. Азанда да. Қарағыз, ничек азан келді? Азанны бір сахаби Абдулла ибн Зайд түшінде көрді. Һәм Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға келіп сөйледі. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бұл Аллахтан келген түш дейді. Бұл біздің намазға шақыруымыз болашақ дейді. Абдулла ибн Зайд шатланды. Қарағыз, бұл тарихқа кірді. Бүтін өбіз азан айтабыз, Абдулла ибн Зайдның түшіне кірген. Шуннан соң азан айтырға тіледі. Ләкин аның тауышы матур түгел иде. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бар Билалға барып сөйле бұл сөзләріңі дейді. Билал азан айтыр дейді. Қарағыз, азанда дағын біз ұмтылырға тиіш матурлыққа. Чөнки ол біздің байрағыбыз. Ол исламның байрағы. Урамдағы кіші шуны ишетә. Шуңа күрә яшьләр бигрәк тә, яшьләр өйрәнегез. Шушы бір азанда да әллә ничә хата ясыйлар яшьләр. Бар бір ұстазға, бар хәзрәтеңә, тыңлалы мені, менә азан айтып күрсәтим әле дип, менә шулай иттереп камилликкә ирешергә кирәк. Азанда дагын Пәйгамбәрбез кушты. Хәтта җәмәгать кешегә күрсәтеп эшләми торган гамәлләрдә дә син тырышырга тиеш камилликкә ирешергә. Мәйтне кәфенләгәндә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Сахих Муслимда килә. Әгәр дә берегез вафат булган кардәшен кәфенләсә, төрсә, үзенең кәфенләвен камил кылсын ди. Яхшы иттереп, дөрес итеп, матур итеп кәфенләсен ди. Һәм шуннан да җәмәгать менә үлеп яткан туганың ул бит савый бала кебек. Минем үземнең күргәнем бар, кайбер имамнарның, минем коллегаларымның дип әйтәм инде, мин беркемдә сүкмим, авылда мәйтне дырый-бурый китерәләр. Ул бит мәйет, ул бузылган булырга мөмкин. Аның агып чыгарга мөмкин нәрсәседер. Шуңа күрә мәйтне юганда аны сабый баланы юган кебек бәрмичә, ватмичә, аны матур итеп юра кирәк. Аны матур итеп тиргә кирәк. Сабый баланы тиргәннән дә яхшы итеп. Син бит аны киендерәсең, син аны бизәндерәсең. Ул хәзер кемгә кайта кунакка бара? Аллаһы Тәгаләгә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кешене кәфенләгәндә дә матур итеп кәфенләгез диде. Яхшы иттереп, күркәм итеп кәфенләгез диде. Һәм җәмәгать мал суйганда да. Мин берничә генә мисал китерәм. Мал суйганда. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә һәр эшне дә күркәм рәвештә башкарырга кушты ди. Әгәр дә хайваныгызны суйсагыз,
Көркем итеп сыйгыз ди. Пышагың үткем булсын, үтмәс пышак белән кешене интектермә, хайванны интектермә. Үтмәс пышакны сарык каршында үткеннәгем күргәч, син 2 тапкыр үтерәсең бу сарыкны диде. Күрсәтмә диде. Шуңа күрә халыкта кергән ул пышагны малга күрсәтмә ди. Ягъни син хәтта малны үтергәндә дә аны яхшы итеп, күркәм итеп үтерергә тиеш. Менә бу әйбердә дә. Һәм мондый мисаллар күп. Һәм җәмәгать өеңә кайтып яраткан хатының белән йоклаганда да матур итеп йокларга кирәк. Монда да хадислар күп. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Берегез үзенең хатыны белән якынлык кылса ди, үзенең тамагын туйдырып тизрәк китмәсен ди, хатыныныкын да туйдырсын ди. Күп ирләр алар җылавый бит, шунда анда да җылавый дар. Үзе шуны да бушана да китеп бара, хатын кала. Андан әйтә, мин хатын чоты бирми әле миңа ди. Итагать юк ди, сиңа фәрештәләрнең ләгънәте ди, әник бирмисең ул. Чистарынмыйсың, пакланмыйсың хатының янында. Тешләреңне чистартмыйсың, кырынмыйсың. Хатын матур буларга тиеш, әйр юк. Монда да камиллеккә ирешергә кирәк. Аллаһ Тәгалә ир белән хатынның арасындагы менә бу җинси мөнәсәбәтне дә гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрә. Садака сезгә диде ул, әҗр савап диде. Аның турында үзенә аерым хутба кирәк. Монда вакыт икенде җитә. Шуңа күрә җәмәгать хәтта дөнья эшләрендә дә, дөньяви үзенең кәсебендә, үзенең көндәлек һөнәрендә кеше изләнергә тиеш. Кеше камилләшергә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Имам Байхақи риваятында килә. Карагыз, бу безнең девиз жизни булырга тиеш. Әгәр дә берегез ди, ниндидер эш кылса ди, ниндидер эшкә алынса ди, Аллаһ ул эшегезне күркәм рәвештә башкаруыгызны ярата ди. Шуңа күрә ни генә эшләсәң дә тормышта, кемгәдер ис аласыңмы, син иң яхшы итеп аңа салырга тиеш. Кемгәдер син кемнеңдер баласын давалыйсыңмы, үзен давалыйсыңмы, врач икәнсең, иң яхшы итеп давала. Килде китте итеп кирәкми сакалың белән, түбәтәең белән кеше көлдерергә. Врач булгансың икән, мөселман врачы, байрагыңны күтәр, иң камил итеп эшлә. Эшлә. Водитель икәнсең, яхшы иттереп йөрт машинаңны. Әгәр дә кемгәдер нәрсәдер пешерәсең икән, яхшы иттереп пешер. Кеше шатланып, куанып торырлык булсын, чөнки һәрбер эштә Аллаһ күркәмлекне ярата һәм безгә Раббым күркәмлеккә ирешергә насип итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах.